Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu barcha kardeşlerge. Ushbu çağrışımda men sizin için Muhammed Salih ve Selam'ның sira kitabını okurga buldum tatarcha. Hem bugün Allah'a bu zor fayda getirsin dip Allah'a dua kılıp başlayız. O kitap şul qalın tışlı. Ama qalın Allah buyursa bizge belki Allah Teala bizge ümit verir. Onu işimizni işlep bitirge hem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kitabın barşanı okup bitirge. Bugünkü birinci ilişim hem başlayız o garip kabileleri hem onlar bilip olgan jirlikler. Dürüstlükte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin tırmış yolu vahiyine eriştirişi, kişilik cemriyetin karanlıktan nurga çıkarışı, Allah'ın kullarına gıйбадат kuludan Allah-u Teala'nın üzerine gıйбадат kuluğa getirişi buldu. Şulay bulgaç әлеге матур итеп тулаландырган сүрәт соңгы нәтиҗә белән чагыштырып ясалды. Шуңа нигезләнеп, без беренче бүлекне гарәп кабиләләренә һәм исламга кадәр булган тарихларга һәм шулай ук Мөхәммәд Пәйгамбәр sallallahu aleyhi ve sellem'nin üzerinin peygamberliğin eriştire başlayan zamana başlayız. Garipler bilip olgan jirlikler. Garip sözünün tercümesi sahra jirligi, üsimlik hem su bulmagan boş jirler. Bırıngı zamanlardan oku bu söz bilen Garibistan yarımoutrauын hem özlerinin vatanları itip şuşu jirni saylap aluşu kişilerini ataganlar. Garibistan yarımoutrauын künbatış taraftan Kızıl Dengizinin suları yuva, künbatıştan ул Сина ярымoutrauы белән чиктәш. Көнчыгыш ягыннан төньяк Гыйракның берничә өлкәләре белән читтәш һәм Фарсы култыгы сулары белән юыла. Көньяктан аны Һинд океанының bir өлеше булган Гарәп диңгезе юа. Төньякта исә Гарибстан ярымouтрauы Шам һәм Гыйракның кайбер өлкәләре белән читтәш булып тора. Аның мәйданы 1 миллионнан 300 мең миллион квадрат миль тәшкил итә диелә. Yakınca 3 milyon kilometre kvadrat. Şam ulu hazırki vakitte Suriye, Ürdün, Livan hem Filistin devletleri urnaşkan jirlikler. Bırıngı ataması. Garibistan yarımoutrauының zor әһәмияте hamanın geografik urnaşılığı bilen bilgilene. Onun içki jirliginde Kilgende asılda ул sahra hem qımdan gına tıra. Garip jirligi her vakit üzüne türlü gadeti qalğa bulgan. Bir qaşanda başqalarga bu jirni alırga rüxsat etilmegen. Hem bir kimde alarını үз кул астына алып буйсындыра алмаган. Менә ни өчен Гарибстан ярымouтрauының халкы гасырлар буенча тулы мөстәкыйльлек белән яшәгәннәр. күршесендә зур
ике зур дәүләт, ул Рум һәм Фарсы дәүләтләре монда искә алына, яшәсә дә бөтен эшләрен ирекле рәвештә башкарган. Шушы үтә алмаслык киртә булмаса, бу дәүләтләрнең һөҗүмнәренә каршы тора алмаган булырлар иде. Гарәбстан ярымутравы кешеләргә күптән мәгълүм булган ике материк арасында урнашкан һәм аның җирлегендә аларны бер-берсе белән бәйләүче коры җир һәм су юллары кисешә. Гарәбстан ярымутравының төньяк көнбатыш өлеше Африка континентына китерүче капканы, төньяк көнчыгыш өлеше исә Авропа ачкычын алган. Көнчыгыш өлкәләре Иранга якын һәм Урта Гыйракка, шулай ук Һиндистанга һәм Кытайга чыгу юлы булып хезмәт иткән. Моннан тыш, Гарәбстан ярымутравы диңгез юлларының чаты булып торган һәм аның портларына бик күп кораблар якорьләрен ташлаганнар. Мондый географик тормышы Гарәбстанның төньягы һәм көньягы гомум халык, сәүдә, мәдәният һәм дин үзәкләре һәм шулай ук башка төрле сәнгатьләрнең мәркәзе булуын аңлата. Шуның белән беренче өлешем Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям китабының беренче өлеше тамам. Киләсе очрашуга кадәр